Зәйдә узган 2020 елда 252 бала дөньяга килгән. Аларның 120-е кыз бала. Из общего числа детей 2020 елда туганнарның 75-е гаиләдә беренче, 94-е икенче, 63-е өченче, 24-е дүртенче бала булып туды ди Гөлфия Вәлишина. Ата-аналар күбрәк ул кызларына Әмир, Ислам, Марк, Ярослав, Матвей, София, Амалия, Мелания, Алиса дигән исемнәрне куша. Сирәк кызыклы исемнәр дә юк түгел. Алар Мөхәммәд, Нармина һәм Алексия. Узган ел 175 пар гаилә корган булса, аерылышучылар да шул тирә. Агымдагы елның 15 гыйнварында Загыста тантаналы төстә беренче никах теркәлде. 15 гыйнварда быел беренче пар никахлашты. Узган ел кәбисә елы булды. Быел гаилә коручылар узган елдан күбрәк булыр дип өметләнәбез ди Гөлфия Вәлишина. Загыш мәгълүматларына караганда, узган ел районда 823 кеше бакыйлыкка күчте. Шуларның 433-е ир-ат, 390-ы хатын-кыз. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.